Радик Юлиякшин белән Көкмара районы Дом культура директоры Алмаз Мустафин арасындагы булган мөгамәләгә ачыклык кертүне сорасагыз, мин шуны гына әйтер идем. Менә мин теге язмаларны укыдым интернеттан. Анда язылган, например, беренче договор буенча 11%тан договор аренда алына икән 11%тан 15%ка кадәр. Бу Көкмаралылар өчен әйтәм. 3 көн кеше концерт 3 көн куя. 3 көн куйган вакытта ул берничек тә 11%тан 15%ка дип бара алмый. Уже самый минимальныйдан алына. 11 икән аларның 11%, 3 көн буе син концерт куйдың, 11% була. И тем более аларның концертка кадәр дә аннары концерт биткәнче дә генә язмадан күренгәнче договор төзелмәгән. Бусы да инде законга каршы килү. Аннан соң Юлиякшин ягыннан килгән вакытта инде алар бит әле яшьләр. Каннары кайнап тора. Юлиякшин үзе яшь, аның группасы яшь. Сак хезмәте дә дигән анда бик зурлап әйткәннәр сак хезмәте. Сак хезмәте дә яшь булып чыга. Димәк, аларның анда ничектер инде тегем, әгәр алар ичкән дип тәгән баралар, ичмәгән булсалар дагы, кешеләр бер пикка менеп җиткәчтән аларда йолдызлык шире барыр башлана инде ул. Әгәр дә ул дин белән тәрбияләнгән бала булса, дин юлында бара торган кеше булса гына, анда йолдызлык шире кабылмый. Аның бит әле группасы да шундый булырга тиеш. Шундый мөнәсәбәт күрсәткәннәр икән инде культура хезмәткәрләренә каршы. Булар әлбәттә инде мин булар яклы түгел. Әйтәләр бит әле кем? Кунак хуҗаның ишәге диләр. Шуңа күрә син килдең икән, бу залга чыгышыңны ясарга, значит, син аларның законнары буенча яшисең һәм эшлисең, эшләргә тиешсең. Хәзер инде интернет заманы. Договорларны, андый сөйләшүләрне, килешүләрне бөтенесендәген барып тормыйча гына интернеттан решать итеп, төзеп куярга була. Ул элек кенә бер договорны төзү өчен, афишаларны илтү өчен кешенең администраторлары әллә кайларга кадәр чыгып китәләр иде. Хәзер, пожалуйста, интернет. Анда инде ул төзелмәгән, бу тоже закон бузу. Ул төзелергә тиеш до концерта. После концерта түгел, бер кайчандагы до концерта. 3 көн каласың икән син анда, син килмәгәнең өчен анда кемдер килмәде икән, кемдер нормаль чыгыш ясамады икән, син аның өчен, җырчы аның өчен тоже җавап бирә. Аннан соң, менә мин аны теге ничек дип әйтим инде. Гомумән менә әгәр дә мин культура министрлыгына минем тоже тәкъдимем бар. Шундый зур дворисларда, Дом культуралар битендә районныкылар, алар тоже үзенең районның, шәһәрнең зур дворислар дип атала. Аларның үзләренең гомуми бер ставкалары булырга тиеш дип саныйм менә мин. Күпме генә сөйләшсәң дә, например, куелган бер ставка. Менә ул Арчада бар иде бер вакыт, Арча районында, Арча шәһәрендә инде. 12,000. Хәзер ничектер анда соңгы вакытта белмим. Син шул 12,000-не түли аласың икән арендаңны. И тагын анда обслугага түли аласың икән, син керәсең бу залга. Әгәр дә син моны түли алмыйсың икән, син инде, пожалуйста, авылларга чыгып китәсең. Авылларда арендада алмаска мөмкинлекләр, анда әзрәк тә булырга мөмкин. Менә заллар тутырып җыйган артистларга, процент мәсьәләсе ул авыррак бирелә. Шушы авыррак бирелмәс өчен менә куелса бер установленный цена. Бүтән кешегә дә бер тигез. Мин моны ни өчен дип әйтәм? Залны тутыру өчен, эшләү өчен, әлбәттә Аллаһ Тәгалә тарафыннан иң башта синең талантың һәм моңың, тавышың, халыкның сине яратуын кирәк. Аннан соң китап итәмен тагын әле башкалары. Син 1-2 ел йөри аласың шушының белән. Сине халык ярата, Аллаһ Тәгалә биргән сиңа, шушы сиңа Ходай биргән белән 1-2 ел йөрисең, 3нче елга инде син халыкка яңалык бирү өчен, син ут алырга тиеш, син светодиодный экран алырга тиеш, син анда декорациялар ясарга тиеш, син анда киемнәр үзгәртергә тиеш, син анда яхшырак җырлар тупларга тиеш. Җырчы шушыларны туплый, ул бит аңа күпме акча тыга. И килә дәгән шушы двориска тагын ул 20%, 25% җирләр бар. Шуның кадәр процентыңны калдырып чыгып китәргә тиешсең. Менә бит Мәскәүләрдә, зур шәһәрләрдә алай түгел, анда установленный бәя. Син түли аласың икән 50,000, 500,000, 550,000,
450 мең, 250 меңлек заллар бар. Кайсын түлей аласың, сен шул залга кирип җырлыйсың. Процент юк инде анда. Анда процент юк. Анда куелган бер бәя. Әгәр дә безнең шушы районный һәм шәһәр үзебезнең дворецларда дип әйтим инде, культура йортларында тоже шушындай куелган бәя булса, ол җырчылар арасында дагы, шушы директорлар арасында дагы ниндидер аңлашылмаучанлык килтереп чыгармас иде. Чөнки бит ул җырчы да саный башлый. Менә мин ди администраторыма бирәм ди, менә мин ди хәзер ди машинама түлим ди, менә мин ди ут алдым килдем ди, менә мин алып килдем экран ди, бөтенесен түлим ди. Еще әле миңа монда ди, менә анда ди методист мин дуланда дом культура директоры буламы. Миңа ничә бер каршы әйтә. Мин бит әле шушы дворец өчен 15% калдырам ди. Миннән артта кергән кеше мин ди полный зал җыйдым ди. Миннән артта кергән кеше менә җыйды 30 кеше, 50 кеше. Ул да 15%-ны бирә дигән, ул бирә инде естественно анда 1500. Менә бу дөрес түгел дип саныйм мин. Шушы менә мондый стычкалардан килеп чыкмас иде дип уйлыйм мин. Шушы Радик Юлиякшин белән Күкмара директоры Алмаз Мустафинның дагы икесенең арасында чыккан низак, минем иманым камил шул акча аркасында чыккан. Әлбәттә инде монда моральный, аның гафу үтенергә теләүе дә бар. Чөнки директорның монда хезмәткәрләре, аның хезмәткәрләрен бит тоже яклыйсы килә директорның. Менә бүген бит ул җырчы килде дә китте, бу хезмәткәрләр белән аның белән әле еллар буе эшлисе бар, никадәр мероприятиеләр ясыйсы бар. Беренче чиракта мин шул акча мәсьәләсе дим, икенче чиракта монда инде моральный, аның ирлек менә защитага басуы тора дип уйлыйм мин. Инде менә пиар ясыйм дип, кемнеңдер эшен, кемнеңдер гаиләсен син куркыныч астына куйдың икән, кемнеңдер эшсез калдырырга җыенасың икән, бусы инде бик начар әйбер. Бу минем фикер.